И бах, мында уже последняя пара такая, вся пьяный мужик такой вообще никакой. Хатына такой, Хәтта шаяртып та сөйләшә. Тик ятарга ияләшкән минуттан вот такой себе, менә беләсезме, не, анда яшьләр, и буквой П вот так стол стоит, и прям к молодым вот так все подходит. Яшьләр, менә без сезне котлыйм, һәм безнең гаиләдән сезнең гаиләгә пылесос. Йокы турында, синең графигың турында соңрак сөйләшербез. Әлегә мине иң беренче кызыксындырган сорау, вот этого не надо было делать. Безнең микрофонга. Это микрофон же. То есть ты взял, Перепил конкретно. кис итәридән дидин. Еще то. Юк, тукта. Да, на этом свадьба была закончена. Илназ, синең беренче концертың аңла йөрәгемне исем астында үтте. Йөрәгемне. Ниме? Икенчесе килә әле дип атала. Килә түгел, яхшысын, янга барам әле. Шул темага тогы бер кат. Бу бит шундай Бездән сезгә полис. Үзенең исемен Алмаз, иде аның исеме Әмирханга үзгәрткән. Хәтерләсәгез, узган программаларның берсендә без сезнең белән җырчыларның мәктәп белемнәрен тикшергән идек. Хәтерләсәгез, Гөлназ Сафарова бер сорауга да нормаль җавап бирә алмады. Шуңа күрә без аны алып аттык. бу юлы аңа кем ул нәрсә соң шибилия сорала дигән булды. Куяк мин дисә. Монда басып әле. Монда неудобно шундай. Әйдә бу яктан басып. Юк, бас. Син чыкма. Без сулагай менә бу яктан булай сөйләргә кирәк. Илдар карап. Карап. Илдар. Сәрмәдә булмады. Булмады. Алмаячакларда, чөнки сиңа 27 яшь тулды Илдар. Эбина. Ул клуб музыкасы. Ул клуб музык. Ул клуб музык. Игорь Николаевның мыйгы булса, Игорь Николаевның мыйгын карап атыр. А нифига, здесь кто-то разговаривает на камеру. Кто-то делает, я нормально работаю, а кто-то не может оказывается. Gangnam Style. Киләләр. Я җырчы Айгөл Рәхимова страничкасына керсәк, җырчыда артым барын. Я җырчы Айгөл Рәхимова битенә керсәк, яшь җырчы. Айгөл Рәхимова битенә керсәк, җырчыда Айгөл. Я җырчы Айгөл Рәхимова битенә керсәк, җырчыда артым балың. Чөнки юк. Бирмәдегез миңа. Ике генә. Яшәр бирмәде. Ничек инде сөенмишең? Әние бит баланың күпчәкләренең тәрәбәш. Әние бит. Гадәттә без Гадәттә безгә кунаклар киләләр, ләкин кулатма. Булатнаканда без зур бахар күргәнек. Кай җирендә? Ансысын кайткач сорарсың. Ләйсән. Шанып калам. Киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт чакыруыңа. Сау булыгыз. Yes! Вот, бардык әйтәсе килгән сүзләрне әйттек.